Анкарада 13 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 25 июле пәнҗешәмбе. Сез турдан-тур эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Тюрксат 3А һәм Тюрксат 4А иярченнәре белән 3w.trt-dinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңлау кушымтасыннан Вот С радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мухаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Израиль ахыргы 24 сәгатьтә 100дән артык фәләстинлене үтерде һәм Камалыштагы Газада тагын йөзләрчәсен яралады. Һәлак булганнар арасында гуманитар ярдәм алырга чират торучылар да бар. Шул ук вакытта БМОның Фәләстинле мөхаҗирләр агентлыгы җиткергәнчә Израиль һөҗүмнәре һәм ягулык шикләүләре аркасында төбәктә эчә торган суга ирешү мөмкинлеге юк. Газадагы фәләстинлеләргә сусызлыктан үлү куркынычы яный. Фәләстин дәүләт башлыгы Мәхмүд Аббас Израиль белән тулы күләмле тынычлык килешүенә ирешү өчен Америка Кушма Штатлары илбашы Дональд Трамп белән хезмәттәшлек итәргә әзер булуын белдерде. Фәләстин хәбәр агентлыгы Вафа җиткергәнчә шәшәмбе көнне АКШ лидерына җибәргән хатында Аббас Трампның Израиль белән Иран арасында утны туктату килешүенә ирешүдәге уңышлы тырышлыклары өчен тирән рәхмәт белдерә. Дөньяга зыян салучы кризисларны җиңеләйтү өчен кирәкле һәм мөһим адым ул төбәкнең иминлеге һәм тотрыклылыгына уңай тәэсир итәчәк дигәндә. Аббас Трампка җибәргән хатында сезнең белән бергә без мөмкин түгел кебек тоелган нәрсәгә ирешә алабыз. Танылган ирекле мөстәкыйль һәм имин Фәләстин, танылган һәм имин Израиль һәм тынычлык, байлык, интеграция белән яшәүче төбәк диде. Илбашы Дональд Трамп АКШның Израиль белән 12 көн дәвам иткән һәм Американы да үз иченә тартып кертеп йөзләрчә кешенең үлеменә һәм яралануына сәбәпче булган бәрелештән соң киләсе атнада Иран белән атом төш программасы турында сөйләшүләр үткәреләчәген җиткерде. Трамп ахыргы АКШ һава һөҗүмнәренең Иранның атом төш сәләтен тулысынча юк ителүенә китерүен һәм программаны 10 еллар артка чигерүен сөйләде. Ул атна башында игълан ителгән утны туктатуның бик яхшы баруын да өстәп әйтте. Тик Америка медиасына саркыган АКШ күзләү мәгълүматлары һөҗүмнәрнең Иранның атом төш эшчәнлегенең бары берничә айга гына кичиктергән булуын алга сөрә. Украина дәүләт башлыгы Володимир Зеленский НАТОның Гаагадагы саммиты вакытында илбашы Дональд Трамп белән уздырылган сөйләшүдә АКШ һава саклану системалары сатып алырга теләүләрен җиткерүен әйтте. Ул Киевның әлеге җиһазларны алып, Америка корал җитештерүчеләренә ярдәм итәргә әзер булуын һәм ике лидерның киләчәктә бергә дрон җитештерү турында да фикер алышуын сөйләде. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Әрмәнстан хөкүмәте рәисе Николь Пашинян иминлек көчләренең илнең апостол ширкәве вәкиле булган югары дәрәҗәле рухани катнашындагы түнтәрелеш планын туктатуын белдерде. Ул бу затның төбәк мәсьәләләрен хөкүмәткә басым ясау өчен сәбәп итеп куллануын әйтте. Пашинян 2020 елда Азәрбайҗан белән Карабах төбәге өчен хәрби бәрелештән бирле югары дәрәҗәле руханилар белән килешә алмый. Хукук саклау органнары республикада тотрыклылыкны бозу һәм хакимиятне яулап алу максаты белән җинаятьче олигарх руханилар әзерләгән зур күләмле һәм начар ниятле планны киртәләде дип язды ул үзенең Telegram каналында. Пашинян шулай ук Әрмәнстан тикшерү комитетының белдерүендә уртаклашты. Анда архиепископ Баграт Галстанянның 2024 елның ноябрь аеннан бирле Әрмәнстан Республикасы Конституциясе рөхсәт итмәгән ысуллар белән хакимиятне үзгәртү максатын тормышка ашырырга тырышу әйтелә. Хәбәрләргә караганда Галстанян кулга алынган, ул оппозициядәге изге көрәш хәрәкәтенең җитәкчесе булып, узган ел Азәрбайҗан белән төбәк мәсьәләләрен кулланып протестлар оештырган иде. Ләкин бу протестлар премьер-министрны бәреп төшерә алмады. Кения күләмендә булган протест чараларыннан соң 6 катнашучының үтерелүе һәм кимендә 400-нең яралануы белдерелде. Яраланучылардан 83-е авыр хәлдә. Кеше хукукларын яклаучы төркем күбесен полиция үтерүен сөйли. Протестлар 23 районда көчәйде. Ул салымнар артуга каршы оештырылган 60 кеше һәлак булган һәм 20 кеше юкка чыккан ризасызлык чараларына 1 ел тулган чор белән тур килде.
Бүтүн банкы Гайрак, Сүрия һәм Ливанда инфраструктура һәм тургызу проектлары өчен $1 миллиард артык бюджетны раслады. Иң зур сумма Гайракка бирелә. Бүтүн банкы илдәге тимер юл инфраструктурасын яхшырту, ички сәүдәне арттыру, эш урыннары булдыру һәм икътисадны төрле яклап үстерү максатында куллану өчен $930 миллион бүлүне раслады. Бүтүн банкыннан белдерүләренчә, Гайракта тимер юлларын киңәйтү һәм модернизация проекты Каср портыннан Мосул шәһәренә кадәр йөк ташу мөмкинлекләрен арттыру һәм хезмәтләрне яхшыртуга юнәлтеләчәк. Гайрак торгызудан үсешкә күчкән чакта сәүдәне һәм бәйләнешләрне яхшырту моны тизләтә, эш урыннары тудыра һәм нефткә бәйлелекне киметә ала дип белдерде Бүтүн банкының урта көнчыгыш бүлеге директоры Жан-Кристоф Карре. Ливанга килгәндә ул 14 айлык Израиль һөҗүмнәреннән соң торгызылу чорын кичерә. Бүтүн банкы анда мөһим җәмәгать инфраструктурасын һәм зарур хезмәтләрне торгызу өчен $250 миллион раслады. Сүрия өчен исә сугыштан зыян күргән илгә $146 миллион грант бирелде. Бу грант ышанычлы һәм арзан электр энергиясын торгызу һәм илнең икътисадын яңарту максатында кулланылачак. Hindistan, Польша һәм Венгрия шәршәмбе көнне 40 елда тапкыр үз астронавтларын халыкара галәм станциясенә җибәрде. SpaceX компаниясенең Falcon ракетасы НАСАның Кеннеди галәм үзәгеннән 2 атна соңрак булса да старт алды. SpaceX мәгълүматларына караганда, экипаж халыкара галәм станциясендә булган вакытта 60тан артык фәнни тикшеренү һәм технологик тәҗрибә үткәрәчәк. Бу 2 атналык миссия өчен 3 илдә уртак чыгымнар түләде. Хьюстон шәһәрендәге Axiom Space компаниясе бу сәфәрне оештырды һәм һәр катнашучының билет бәясен $65 миллион дип бәяләде. Техник проблемалар һәм начар һава шартлары сәбәпле кичектерелгән бу миссия Һиндстан өчен зур әһәмияткә ия, чөнки төркем капитаны Шубхан Шуклы халыкара галәм станциясенә барган беренче һиндстанлы булачак. Һиндстан хөкүмәт рәисе Нарендра Моди X платформасында шатлыгын белдереп, төркем капитаны Шуклы халыкара галәм станциясенә менгән беренче һиндстанлы булу өчен юлда дип язды. Миссиянең командиры итеп Axiom Space компаниясенең кешелек галәм очышлары директоры һәм НАСАның элекке астронавты Пегги Уитсон билгеләнде. Миссия белгечләре исә Польшадан Ауропа галәм агентлыгы астронавты Славош Вишневский һәм Венгриядән Тибор Капу. Бу соңгы хәбәрләр иде. Төркиянең тышкы сәясәте. Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бу бөлемендә халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең Израильнең Гази ярдәм кемәсенә тыкшынуы һәм Төркиянең дипломатик реакциясе исемле язмасын тәкъдим итәбез. Күптән түгел Израиль диңгез флоты Газига гуманитар ярдәм илтүче Матлен исемле кимәне халыкара суларда туктатты һәм эчендәге активистларны кулга алды. Дөнья күләм яңгыраш тапкан бу вакыйга кимәдә танылган климат активисты Грета Тунбергның да булуы аркасында аеруча символик әһәмияткә ия булды. Израиль Гази сызыгына карата диңгез блокадасын сәбәп итеп күрсәтеп, кимәне Аштот портына алып китте һәм активистларны депортацияләү процессын башлатты. Төркия исә бу тыкшынуны халыкара хукукны ачык рәвештә бозу дип бәяләде. 1 июньдә Италиянең Катания портыннан юлга чыккан Бөек Британия байраклы Матлен яхтасы Бәйсезлек флоты коалициясе исемле иҗтимагый оешма тарафыннан оештырылган символик гуманитар ярдәм миссиясе иде. Грета Тунберг һәм төрле илләрдән 11 активист булган кимә Газидәге гуманитар кризиска игътибар җәлеп итү һәм блокаданы бозу максатында кимәдә аз күләмдә азык-төлек һәм медицина ярдәме алып бара иде. Израиль флоты 9 июнь иртәсендә Мисыр су киңлекләрендә Гази яр буеннан якынча 185 чакрым ераклыкта халыкара суларда бара торган Матлен кемәсен туктатты. Израильнең тыкшынуына каршы шундук реакциялар көчәйде. Аштот порты янында җыелган протестчылар Фәләстин байраклары белән Матлен кемәсен тоткарлауга ризасызлык белдерделәр. Кулга алынган 12 кеше арасында Швециянең климат активисты Грета Тунберг һәм Франция Европа парламенты әгъзасы Рема Хасан кебек танылган кешеләр дә бар иде. Бу вакыйга дипломатик дәрәҗәдә дә киң чагылыш тапты. Күп кенә ил шул исәптән Төркиядә Израильнең бу гамәлен кискен тәнкыйтьләде.
Франция илбашы Эммануэль Макрон кимәдә Франция ватандашларының да булуын искәртеп, бу вакыйганы кабул ителмәслек дип бәяләде һәм шундук утны туктатырга һәм блокаданы бетерергә чакырды. Швеция тышкы эшләр министрлыгы рәсми затлары ватандашлары Грета Тунбергның вазгыятын күзәтеп баруларын, ләкин аның белә торып бу куркынычны үз өстенә алуын, консуллык ярдәменә мохтаҗ булмавын белдерделәр. Бу реакциялар Газига карата блокаданың һәм тыныч халыкка гуманитар ярдәмгә комачаулауның халыкара хукук һәм сугыш җинаятләре нигезендә кабат бәхәсләшелүенә сәбәп булды. Берләшкән Милләтләр Оешмасының Диңгез хокукы конвенциясе нигезендә бер дәүләт халыкара суларда үзенең территориаль суларыннан тыш башка дәүләт кимәсенә тыкшыну хокукына ия түгел. Диңгез иреге принцибы нигезендә ачык диңгезләрдә коммерция яки граждан кораблары тыныч максатларда хәрәкәт ирегеннән файдалана. Ачык диңгезләрдә барган тыныч максатлы йөк яисә граждан кимәләргә каршы гамәлләр нигездә тыела. Бары тик айрым очракларда, мәсәлән, юл басарлык, кеше контрабандасы, рөхсәтсез тапшырулар, байраксыз кимәләрдә яки БМО Иминлек шурасы карары белән башка дәүләт сотныларына интервенция законлы дип санала. Конкрет очракта Матлен кимәсе Британия байраклы гражданнар корабы һәм ул Израиль суларында түгел, халыкара суларда тоткарлана. Израильнең бу тыкшынуы вәкаләтсез көч куллану буларак бәяләнә ала. Барлык бу вакыйгалар Газига карата блокада тирәсендәге киеренкелекнең төбәк проблемасы гына түгел, дөнья вөҗданын яралаган, рәнҗеткән проблемага әйләнүен күрсәтә. Матлен кимәсе вакыйгасы Израильнең Газига карата диңгез блокадасын дәвам иттерү өчен халыкара хукукны бозган ысулларны куллануын бик ачык күрсәтте. Халыкара суларда коралсыз гуманитар кимәгә карата бу интервенция хукукый яктан легаллеге бик бәхәсле адым. Төркиянең бу вакыйгага кискен реакциясы Фәләстин мәсьәләсенең Төркия тышкы сиясәтендәге урынын һәм Анкараның гуманитар дипломатия юнәлешен тагын бер тапкыр күрсәтте. Бу вакыйга 2010 елдагы Мави Мармара баскыныннан бирле онытылмаган диңгез блокадасы бәхәсләрен кабат көн тәртибенә китерде һәм Газида дәвам итүче гуманитар фаҗигага халыкара игътибарны тагын да арттырды. Грета Тунберг кебек глобаль шәхеснең бу миссиядә катнашуы дөньяда аеруча яшь буынның Фәләстин проблемасына карата кызыксынуын арттырды. Бу вакыйгадан соң халыкара җәмәгатьчелек алдында уртак бурыч бар. Ул да булса диңгез хукукы кагыйдәләрен, кешелек хукуклары һәм гуманитар ярдәм принципларын яклау. Төркия дипломатик реакциялары белән бу җаваплылыкны үз өстенә алуын күрсәтте. Моннан соңгы барышта Газига блокаданы бетерү һәм даими утны туктату юнәлешендәге тырышлыкларны тизләтү төбәк тынычлыгы һәм тотрыклылыгы өчен бик мөһим булачак. Бу вакыйга халыкара хукук кагыйдәләре һәм әхлакый кыйммәтләрне санга сукмауга каршы катгый тотыш күрсәтелмәсә, шундый кризисларның кабатлана алуын күрсәтә. Матлен кимәсе кризисы Көнчыгыш Урта диңгездә хукукның өстенлеге белән гуманитар җаваплылык төшенчәләре сыналган вакыйга буларак тарихка керде. Төркия исә бу сынауда катгый тотышы белән үз урынын алды. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркиянең тышкы сиясәте ташыру төзмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең Израильнең Гази ярдәм кимәсенә тыкшынуы һәм Төркиянең дипломатик реакциясе исемле язмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге.
Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиягә татар хиҗрәтенә багышланган тапшыру тизмәбезнең бүгенге 26-нчы бүлегендә Габделбари Баттал Таймас турында сүз алып баруыбызны дәвам иттерәбез. 4 ел Мисырда яшәгәннән соң 1908 елда Габделбари туган җиренә кайтырга җыена. Ул кайтышлый Каһирәдә шәхсән танышкан Исмагыйль Гаспралының чакыруы белән Кырымга, Бакчасарайга керә һәм Тәрҗеман газетының 25 еллык юбилеенда катнаша. Юбилейдан соң Баттал Оренбургка китә һәм Фатих Кәрими, Ризаэттин Фәхретдин белән таныша. Шуннан соң алар баш мөхәррир булып торган Вакыт һәм Шурада үз мәкаләләрен бастыра башлый. Оренбургтан Троицкига кайткан вакытта аны хәрби хезмәткә чакыралар һәм ул 1909 елда сәламәтлеге начар булу сәбәпле хезмәттән азат ителгәнчегә кадәр хәрби бурычын үти. 1909 елдан башлап 1910 елның җәенә кадәр Габделбари Оренбургта яши, Шура белән Вакытта күп санлы мәкаләләрен бастыра. Дусларының киңәшен тотып Габделбари 1910 елдан башлап 1913 елга кадәр Троицкида мәктәптә тарих һәм әдәбият укытучысы булып эшли. Шул ук 13 елда ул мөгаллимә Газизә Шамлы белән гаилә корып җибәрә. 1913 елда Баттал Казанга күчеп китәргә карар бирә. Чөнки Казан ул дәвердә вакытлы матбугат, әдәбият, мәдәният ягыннан татар зыялыларын үзенә тартып тора. Габделбари Казанга күченгәч, Әхмәт Хади Максуди тарафыннан 1906 елдан бирле чыгарылып килгән Йолдыз газетында журналист һәм редактор буларак эшли башлый. Газет ул килгәнче атнага 3 тапкыр чыга торган булса, Габделбари эшли башлагач атнага 5 тапкыр чыга башлый. Ул газет эшенә бар күңелен биреп эшли. Йолдыз газеты ул һәм башка берничә журналист эшкә килгәннән соң татар зыялылары тарафыннан яратып укылган газетларның берсе була дип әйтергә мөмкин. 1913 елда Казанда мәктәп журналы чыга башлый. Габделбари Баттал бу журналда да актив рәвештә язмаларын бастыра. Педагогика өлкәсенә караган журнал үз чоры өчен алдынгы карашлы була. Йолдыз газетында Габделбари 1917 елның язына кадәр хезмәт куя. Аның газеттан китүенә Әхмәт Хади Максуди белән килеп чыккан аңлашылмаучанлык сәбәпче була. 1917 елның мартында падишаһ II Николай һәм Алексей тәхеттән ваз кичкәннән соң Габделбари Йолдыз өчен бу хакта бер мәкалә яза. Ләкин цензура елларын әле яхшы хәтерләгән Әхмәт Хади сак булуны мәгъкүл күреп, мәкаләнең сәяси булуын уйлап аны үзенчә кискәли кыскарта. Кыскартылган мәкаләсен күреп Габделбари аны үзе язган рәвештә бастыруны таләп итә. Фәкать Максуди моны кабул итми, шуннан соң Баттал эштән китәргә карар бирә. 1917 елның февраль инкыйлабы булып падишаһ тәхеттән ваз кичкәннән соң Русиядә вакытлы хөкүмәт хакимияте башлана. Бу дәвердә Русиядә яшәүче мөселман халыклары да үзләренең киләчәкләре белән бәйле чаралар күрә башлый. Шундый хәрәкәтләрдән берсе Милли шура булып тора. Габделбари Баттал да Милли шура идарәсендә була. Шура тарафыннан Корылтай газеты чыгарыла. Милли шура башка төбәкләрдә яшәүче мөселманнар өчен дә сәяси оешмалар төзү белән шөгыльләнә. Төркстан төбәгендә мөселманнарны сәяси яктан берләштерү, оештыру максатыннан Милли шура тарафыннан җибәрелгән делегация эчендә Габделбари да була. 1917 елның июнь айы башында делегация поезд белән Казаннан китә һәм Самара, Оренбург шәһәрләре аркылы Ташкентка барып җитә. Анда алар Шураи ислам җитәкчесе Мөнәввәр Карый белән очрашалар һәм бергә эшлиләр. Ләкин Төркстан мөселманнары да 3 төркемгә бүленүләре сәбәпле әллә ни уңышка ирешә алмый. Баттал июнь ае ахырында кире Казанга кайтып китә. Казанга әйләнеп кайткач ул яңадан Корылтай газетында эшли башлый. Газет матди шартларның начар булуы, революция һәм сугыш нәтиҗәсендә сары төстәге сыйфаты түбән кагазга басыла. Ләкин аны чыгаруда Җамал Вәлиди, Газиз Губайдуллин кебек татар зыялылар да катнаша. Шуңа күрә кагазы начар булса да, эчтәлек сыйфатлы була.
1917 елда Уфада Милли Мәҗлес Корылтайына делегат булып сайлана һәм ул Уфага китә. Корылтай беткәннән соң 1918 елның гыйнварында Казанга кире кайткан Баттал әле Совет хөкүмәтенең оешып бетмәгәнлегеннән файдаланып, Корылтай газетын чыгаруны дәвам иттерә. Ләкин 1918 ел язында Казан Кызыллар кулына күчкәч газет ябыла. Шуннан соң алар Алтай исемендә газет чыгарга керешәләр, ләкин озакламый ул да ябыла. Баттал кулга алына һәм аңа башка һичбер газет чыгармаска һәм сәяси эшчәнлек алып бармаска кушып, мәхкәмәгә кадәр Казаннан китмәү шарты белән иреккә чыгаралар. Шулай итеп, Габделбариның Русиягә кайтуыннан башлап, ягъни 10 ел излексез дәвам иткән актив сәяси һәм җәмәгать эшчәнлеге бетә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру тезмәбезнең киләсе чыгарылышында очрашу өмете белән исән-имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска тулкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.